Зейде узган автомногаборе бәйгесе көңіллі мезгіллерден башланды. СВО-дагы хәрбинең улы туу уңайынан автокресло тапшырдылар. От КБУ-БДД в лице Рифката Нургалевича Миниханова поздравляем. Вот вам детское удерживающее устройство, что всегда в вашей машине на заднем или на переднем сиденье находилось. Шулай ук яшь армия ишчеләр хәрәкәте вәкилләренә билгеләр тапшырылды. Бәйгедә катнашучыларның саны елдан-ел арта. Элек армия хезмәтен узган машина йөртүчеләр катнашса, хәзер яшьләрне җәлеп итә башладылар. Это мероприятие проводится с целью профилактики детского дорожного транспортного травматизма. К сожалению, есть у нас трагические случаи на дорогах. Детский травматизм, конечно, есть цифры, которые стремятся к улучшению обстановки, но все-таки и пропаганде безопасности дорожного движения. Бәйгедә катнашучылар беренче этапта юл хәрәкәте буенча имтихан тапшырдылар. Аннан соң пневматик винтовкадан ату буенча көч сынаштылар. Укучы малайлар кызларга бу өлештә тиңнәр булмады. Бәйге шартлары буенча катнашучылар автомат сүтеп җыюда да үз осталыкларын күрсәттеләр. Мондый чараларда алган күнекмәләр яшьләр өчен киләчәктә хәрби хезмәт вакытында кирәк булса, өлкәннәр исә үз белемнәрен тагын бер кат яңарттылар. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.